Насыйбың булыр әле. Фәйрүзә Саяпова. Икенче кисәк. Аларның мәхәббәткә әверелгән дуслыклары мәктәпне тәмамлаганнан соң да дәвам итте. 10нчы сыйныфтан соң уку йортларында кереп, икесе дә белем алдылар. Икесе ике җирдә укысалар да, ялларда гел очрашып тордылар. Күрешми торган вакытларында бик сагынышалар иде. Бер-берсеннән башка киләчәк тормышларын күз алдына да китерә алмый иделәр. Бер көн Суфиян: "Әйдә, Дибә, җәйгә туй ясыйбыз. Җәйге җиләкләр пешкән вакытта. Мин бит сине изелеп яратам. Гомер юлыбызны парлашып дәвам итик. Кадерлем минем, пешкән җиләгем", дип иңнәреннән суырып үпте. Әдибә нишләп каршы килсен инде? Ул да бит аны бик ярата. "Әйдә соң, әти-әниләрнең ризалыгын алыйк та туй ясыйк", диде шатлыгын яшерә алмыйча. Алар ул көнне таң атканда гына аерылыштылар. Тик бәлә һәр вакыттагыча көтмәгәндә килде. Икенче көнне Суфиян эшкә барганда аварияга очрады. Бик нык имгәнгән иде. Врачлар аның гомере өчен озак көрәштеләр. Операция артыннан операция, кан бирүләр, йокысыз төннәр. Барысы да үтте Суфиян башыннан. Әдибә дә больницада аның яныннан китмәде. Авариядан соң Суфиян аңына килә алмый ятканда: "Уян инде, җаным, зинһар аш инде күзләреңне, мин бит сине өзелеп яратам, синнән башка тора алмыйм", дип иреннәрен кирфек очларына тидергәннән соң, ул кул бармакларын кыймылдатып куйды. Гомерен саклап калуын калдылар. Тик аның баласы булмаячак диделәр. Авыл җирендә андый хәбәрне сер итеп саклап калып буламыни инде? Әдибәнең әти-әнисенә дә ишетелде бу хәбәр. Әнисе үзмәде дә куймады. "Чыкмыйсың балам аңа кияүгә. Баласыз тормыш булмый инде ул. Хатын-кыз бала тудырып, күкрәк сөтен имезеп, бала үстерүнең ләззәтле минутларын татырга тиеш. Ул да үз тиңен табар, сиңа да насыйбың табылыр", диде. Әдибәнең күз яшьләре дә, әтисенең үгетләүләре дә әнисен бу уеннан кире кайтара алмады. Бер көнне Әдибәнең кулын сорарга күрше авылдан Хисам, аның апасы белән җизнәсе килеп керделәр. Терәлеп кенә торган авыл булгач, бер-берсен беләләр. Әнисе бер сүзсез риза булды. Хәтта Әдибәдән дә сорап тормыйча, никах көннәрен дә билгеләп җибәрде. "Әйбәт нәсел, егет тәселектәй, чыгасың гына", диде. Чыгуын чыкты, тик Хисам гына аны санга сугып яшәмәде. Эчәргә яратты, тәти кызлар күрсә артларыннан калмады. Әдибәгә кул күтәрергә дә кыенсынып тормады. Тора-бара берни эшләми башлады. Дөнья мәшәкатьләре дә Әдибә җилкәсенә иелде. Матди ягы да бөтенләй белән аның өстенә күчте. Суфиян Әдибәнең икенче кешегә кияүгә чыгуын ишеткәннән соң, авылдан еракка, чит якка чыгып китте. Алар арасында элемтә бөтенләй изелде. Һәм бу элемтәнең кабат ялганып китәчәгенә икесенең берсе дә өмет итмәгән иде. Алар яңадан кавышу турында уйлап караганнары да булмады. Чөнки бу чынга ашмастай хыял кебек иде алар өчен. Менә бит, ул хыялда теге вакытны Әдибәнең әнисе "Насыйбың табылыр әле" дигән сүзләр дә тормышка ашты. Насыйбы шул Суфиян булган бит инде. Бүген алар ял итәләр. Икесе дә өйдә. Шикердәшеп кенә чәй ичеп утырганда Суфиянның телефоны шалтырады. Әнисе икән. Нишләп иртәләгән әле бу әнисе? Белә бит улының көндез үзе шалтыратасын. Ул ниндидер начар хәбәр барлыгын тоеп, куркып кына телефонын алды. Әнисе белән сөйләшкәч, кәйфе төшкәнен сизде Әдибә. "Нәрсә булды, Суфиян? Йөзләреңдә агарып китте. Әллә берәр начар хәбәр бармы?" "Миңа авылга кайтырга кирәк. Әни ширләп киткән бит әле.
дип тиз генә юлга җыена башлады. Бәй, нишләп сиңа гына? Бергә кайтабыз. Синең әниең хәзер минем әнием дә бит инде. Суфиянның бу сүзләрдән күңеле күтәрелеп китте. Ул Әдибәне кочаклап угалды. Рәхмәт пешкән җиләгем минем. Үзем сиңа әйтергә уңайсызланган идем. Әни кырында хатын-кыз булса әйбәтрәк шул. Мин ират, нишли алам инде? Алар кайтып кергәндә әниләре диванда ята иде. Әни, ширләп киттеңмени? Дип сорады Суфиян әнисенең кулларыннан тотып. Әйе шул балам, күкрәгем авыртып, хәлем бетеп тора. Алар янына кыенсынып кына Әдибә дә килеп басты. Әни, без Әдибә белән кайттык. Әнисе белмиде бит әле теге хатыныннан киткәнен. Аның йөзләре яктырып китте. Эй балам, рәхмәт инде. Мин бит без кайтабыз дигәч, теге хатының белән кайтасыз дип уйлаган идем. Ул кайтса миңа чырайын ачмый. Артыграк сүз әйтсәм дә ачуланып карый. Әни, без хәзер Суфиян белән бергә торабыз. Синең яныңа да икәүләп кайтып йөриячәкбез дип. Әдибә әнисе янына килеп утырды. Аның чәчләреннән сыпырып, яулыкларын әйбәтләп бәйләп куйды. Барысы да әйбәт булыр, әни, борчылма. Хәзер чәй кайнатып алам, аннан ашарга берәр нәрсә әзерләрмен. Алар әниләрен баладай киләделәр. Чәен дә эчерделәр, тыкмаш кисеп ашын да ашаттылар. Җылы сүзләре белән дә күңелләрен күтәрделәр. Әдибә идәннәрен юып чыкты, Суфиян мунча өлгертте. Әниләрен икәүләп култыклап алып бардылар да, Әдибә үзе җайлап кына юындырып чыгарды. Мунчадан чыккач, әниләре терелеп киткәндәй булды. Йөзенә нурлар йөгерде. Эй балалар, рәхмәт инде сезгә. Китсәм дә хәзер тыныч күңел белән китәм. Мин бит Әдибә кызымны сез яшь чагында дуслашып йөргәндә үк ярата идем. Киленем генә булса ярар иде дип тели идем. Ул вакытта сезгә күз генә тидерделәр инде балалар. Аллага шөкер, барысы да үз урынына утырды. Мине бик сөендердегез. Сезгә фатихамны биреп калдырам. Исән сау торыгыз, бер-берегезнең кадерен белеп яшәгез дип. Аларның икесенең бергә кулларыннан тотып, күкрәгенә кысты да, озак итеп җибәрми торды. Аның күзләрендә иртәнге шык тамчысыдай шатлык яшьләре күренде. Балалары белән озак сөйләшеп ятты ул. Хәле беткәч туктап тора да, тагын әкрен генә сүзен башлый. Барысына да матур теләкләр теләп, дугалар укыды. Аннан, минем бүгенгә эшем бетте дигәндәй, тынычланып, йокыга китте. Суфиян белән Әдибә дә әниләре өчен сөенеп, иртәгесе көнгә планнарын корып, йокларга яттылар. Иртәнге якка Әдибәгә кемдер эндәшкәндәй булды. Ул Суфиян уянмасын дип җайлап кына торды да, әнисе янына барып басты. Сизелер-сизелмәс кенә чыгып килгән кояш нурлары яктысында аның йөзендә елмаю сизелә иде. Эй, күп кирәкмени инде ана кешегә, дип уйлап куйды Әдибә. Бары якты йөз белән җылы караш кына көтәләр бит алар балаларыннан. Ул шундый уйлар белән ипләп кенә әнисенең кулларыннан тотты. Алар инде суынып баралар иде. Алар әниләрен кадер-хөрмәтләп, дини йолаларны җиренә җиткереп, җир куенына тапшырдылар. Күрше тирәләрен, танышларын чакырып, әниләре рухына багышлап, Коръән аятләре укыттылар. Аллага шөкер, өлгердек, диде Суфиян. Әйе дип, Әдибә дә башын кагып куйды. Бу сүзләрдә сөенеш тә, көенеш тә бар иде.